Şollu TV kanalında Yanılıklar programısı. Stüdyoda Rüstem Asadulin, hayırlı iş. Zemilikeси mikrorayonдағы яңа мәктәптә беренче кыңгырау яңгырады. Мәктәп ачу тантанасыннан Мәрьям Файрушина. Яктылык кайтарушы жилетлар киерге. Шоллының баш автоинспекторы балалар катнашындагы юл хәрәкәтләрен киметү өчен шундый тәкъдим белән чыкты. Кырымнан җиңү белән шәһәрдәшләребез Алтын мәйдан халыкара фестивалендә катнашты. Мәләкәс Аръягы микрорайонында яңа мәктәп ачылды. Биредә 1200-дән артык бала белем алачак. Аларның 323-е беренче сыйныф укучылары. Яңа уку елы башлану уңаеннан балаларны Татарстан премьер-министры Алексей Песошин, мәгариф һәм фән министры Рафис Борханов котлады. 39-нчы мәктәпнең үзенчәлеге шунда, ул авиатерминал стилендә ясалган. Кара төстәге ялтыравыклы идән, коридорларда мәгълүмат такталары, ишек алдында шын самолет. Яңа мәктәпне хәбәрчебез Мәрьям Файрушина күреп кайтты. Мәләкәс Аръягындагы 39-нчы мәктәп физика-математика юнәлешле. Белем учагы 1224 балага исәпләнгән. Быел биредә беренчедән алып 7нче сыйныфка кадәр укучылар кабул ителде. Барлыгы 11 беренче класс ачылды. Бу чаллыда соңгы 3 елда төзелгән 3нче мәктәп. Поручение президента хочу озвучить то, что 50-летию КАМАЗа в следующем году в 65-м комплексе появится такая же школа на 1224 человека. Хотя школа оборудована достаточно неплохо, в такой школе хочется учиться. Тем не менее, сертификат на 100 000 рублей. Яңа мәктәптә 2 бассейн, зур һәм кече спорт заллары, футбол кыры бар. Белем учагын җиһазлау өчен генә дә 240 миллион сумнан артык акча тотылган. Ата-аналар шатлануларын яшерми, аларның балалары заманча һәм иң мөһиме өйгә ерак булмаган мәктәптә укыячак. Яңа мәктәп ачылуга бик шатбыз. Янында мәктәп бик матур. Үземнең укысым килеп китте, бик матур ясаганнар. Бу мәктәпне зак көттек. Безнең өчен бу иң мөһим, иң шундый шатлыклы көн. Мәктәп авиатерминалга ошатып ясалган. Ялтыравыклы идән, мәгълүмат такталары, барысы да бердәм стильдә. Эмблемасы кагаз самолет, ә девизы «Галим булсаң, галәм синеке». Мәктәп ишек алдын шин самолет бизәп тора. Аны махсус Мензәледән чалып алып килгәннәр. Хәзер ул беренче пассажирларын белем дөньясына алып китәргә әзер. Мәрьям Файрушина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шоллыда укучылар саны арта. Быел мәктәпләр 59 меңнән артык баланы кабул итсә, тагын 6 елдан аларның саны 77 меңгә җитәчәк. Алга таба 36-нчы, 37-нче һәм 63-нче, 65-нче комплексларда яңа мәктәпләр төзү планлаштырыла. Шул ук вакытта шәһәрдә балалар бакчалары да ачылачак. Быел нәниләр өчен 5 бакча төзи башлыйлар. Аларның икесе Мәләкәс Аръягында, калганнары 35-нче, 14-нче һәм 63-нче комплексларда совка басачак. Балалар бакчалары федераль программа нигезендә төзелә. Җитәкчеләрнең эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә шәһәр мәре ата-аналар өчен мәктәп туклану комбинатына экскурсия оештырырга күрсәтмә бирде. Шоллыда белем һәм тәрбия бирү учреждениеләрендә балаларны ашату әлеге предприятие катнашында оештырыла. Ризыкны яхшы итеп әзерләү өчен комбинатта да, мәктәп ашханәләрендә дә барлык шартлар тудырылган. Тик ел дәвамында туклануның сыйфатыннан канәгатьсезлек белдерүчеләр булып тора. Наил Мәгдиев әйтүенчә, комбинат хезмәткәрләренең ата-аналар белән очрашуы файдага булырга тиеш. Быел мәктәпләрдә балалар туклану өчен җирле бюджеттан 8 миллион 221 мең сумнан артык акча бүленде. 4 һәм аннан да күбрәк балалы гаиләләрдә тәрбияләнүче укучылар өчен ашау бушлай булачак. Татарстан китап нәшриятендә унлап шаллы язучының китаплары басылуга чират көтеп ята. Нәшрият быел 60-тан артык татар китабы бастырып чыгарган. Аларның гомуми тиражы 188 мең дәнә. Бу исемлектә 2 шаллы язучының әсәрләре дә бар. План буенча ел ахырына кадәр Татарстан нәшриятендә социаль әһәмияткә ия тагын 60лап басма дөнья күрергә тиеш.
Yolcularının kitapları Tatarstan kitap reşitinde çıktıydı. Ayrıca şotaklı vakıya çünkü yol devlet kısamına yolcularının okşalar izlep yürü gerekmeyi. Hem şu vakitte yolcularga ganarar da verile. Neşriyatlarda bizden Sirin Yakupov'un, Liliya Fattahova'nın, Reşit Beşer'nin, Danis Hayrulli'nin, Gali Ahmet Şahin'in hem başka yolcularımızın kitapları şirat kütü. Kırım'dan jiňu bilen Evrika medeni üzegi qarşında işlep kilüşü Züleyha etno-folklor türkümü Altın Meydan Halykara festival konkursunda uňuşly şigiş ýasady. Elgi şara indi 5-nji tapkır ütkärili. Bu ýyl anda ilniň türli puşmaklarından 100-den artyk kollektiv gatnaşdy. 1500'den artık kişi arasında şehirdeşlerimiz Dünya Halıkları Tradisiyaları nominatsiyasında hem tradisiyon formada işlevşi folklor ansamblleri konkursunda birinci urunni yauladı. Temini haberçimiz Leysen Xanova devam ete. Züleyha etno-folklor türkümü Kırımda ozgan Altın Meydan festivalinde nek şuшы jür bilen qatnaşdy. Elgi festivalning maksаты халыкларның традицияларын саклау, аларны сәхнәгә күтәреп, яшь буынга җиткерү. Җыр бию, инструменталь музыка, декоратив гамәли иҗат төрләреннән тыш, фестивальдә катнашучылар милли уен һәм йолалар да тәкъдим итте. Biz Saban tuyun mından ok әзерләп алып бардык. Ул Saban tuyunda bizning Түбән Кама, Шаллы һәм Зәй районнарының ижат коллективлары катнашты. Шулар белән біз башта Сабан туйының театрлаштырылган тамаша өлешен эшләдек. Аннары уеннар. Шәһәрдәшебез Габдуллахат Хикмәтуллинга 92 яшь. Халыкара фестивальдә катнашучыларның да иң өлкәне ул булган. Юл авырлыклары куркытмады. Кырымнан кайткан шәһәрдәшләребез. Анда бүтән Рәсәй буенча килгән бит халык. Андагы костюмнар, андагы ул балаларның чыгыш ясаулары, өлкән кешеләрнең чыгыш ясаулары. Ул Кырым халкының шушы кадәр кунакчыл булуын тагында бер кат әйтәсем килә. Эврика мәдәни үзәге каршында эшләп килүче Зөлейха этно-фольклор төркеменә нигездә өлкән яшьтәгеләр йөри. Күңел яшь булу иң мөһиме диялар. Лейсан Ханова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Хәзер рекламалы мәгълүмат, тиз интернет, сонлы телевидение һәм мобиль элемтәнең отышлы тариф планнары. Таттелеком тәкъдимнәре турында шәһәрдәшләр компания хезмәткәрләре оештырылган ишек алды бәйрәмендә танышты. Шарада Таттелеком интернетының яңа мөмкинлекләре дә күрсәтелде. Хәзер аның тизлеге секундына 500 мегабитны тәшкил итә. Ишек алды бәйрәмендә шәһәрдәшләр яңа мәгълүмат белән танышты. Һәм урында ук Таттелеком тәкъдим иткән хезмәтләрне тоташтыра алды. Таттелеком 17 һәм 18 комплексларда яшәүчеләргә өй интернетының яңа тизлеге һәм сыйфатын тәкъдим итте. Махсус приставкасыз эшли торган HD каналы сонлы телевидение, Литай мобиль элемтәсенең 4G шикләүләрсез интернет белән яңа отышлы тарифларын күрсәтте. Беренче урында әлбәттә интернетның тизлеге. Аны булдыру өчен күп көч куелган, элемтә челтәрләре яңартылган. Компания Таттелеком приступила к дальнейшей модернизации сетей в городе Набережные Челны и увеличению скоростей доступа в интернет до 500 мегабит в секунду. Стартовали мы с 17-18 микрорайонов с дальнейшим поэтапным охватом всего города. Хәзер шәһәрдәшләр югары тизлекле интернетның тагын да зуррак мөмкинлекләреннән файдалана ала. Я могу посмотреть фильмы и все остальное, и могу не переживать за мегабайты. Это круто. Таттелеком сыйфатлы интернет белән бер рәттән уңайлы сервис та тәкъдим итә. Компаниянең сервис хезмәте белгечләре һәрвакыт абонентларның сорауларына җавап бирергә һәм элемтә челтәрләрен тикшерү өчен Татарстанның төрле почмакларына барырга әзер. Обширная сеть. Хороший сервис. То есть, в принципе, при подаче заявки, при любой неисправности приходят быстро устраняют. Бүгенге менә шулар, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Сау булыгыз. ДНС с 17 августа по 14 сентября. Арифметика выгоды. Грандиозная акция специально ко Дню знаний. Крутые гаджеты и огромный выбор товаров по суперценам. Ноутбук Lenovo IdeaPad диагональю 15 дюймов всего за 13 999 рублей. Арифметика выгоды в ДНС. Прокачай себя перед учебой.